Hayırlı gün muhterem televizyon karavuşçular. Bugün Adnan'ın en kadirli, en mukaddes Cumga kınında sizin bilen efirde men Nazim Səfərov bulurman. 2 yıl sahifəsinin şirattағы шығарылышы Balık Bistesi rayonu Yamaş avulundan әзірленді. Tapşırığımızda katlaulu halde kalgan narasılarını öz gayrilerine sıyındırgan Ulu Yürekli Milevşe bilen Firdüs Hoca Garipovlar turunda silerbiz. Hayırlı gün, hürmetli televizor karavuşçular. 2 yıl tapşırığı bugün Balık Bistesi rayonu Yamaş avulunda. Biz Hoca Garipovlar ailesine konakka varabız. Onlar bağlarga eti eni nazın kaygırtığına berip kalmaganlar tuğanlık kadrin bilirge ireteler. Edegiz. Hoca Garipovlar ailesinde tuğanlar ışıraşığı jırsız ötmey eken. Bizni de alар şulay көңіллі етіп қаршы aldılar. Benim 38 yıl ömür etken turmuş iптәшем Firdüs Hacıboğlu. Bizning aniyimiz, 7 balanası Kamile, әбиimiz inde. Benim ülken kızım Kiyevimiz Aynur, kızımızlandır. Binalarının Aylina hem Danyar isimli 2 balaları. Ondan benim bizning urtancha kızımız Ralina hem kichkina kızımız Aliye. Firdüs'nün tüpşeginisi Remiz. Baştan anın turmuş iптәше Dilber. Benim kilindeşlerim indi ikisinden Nurzile, ansı mene Rafis'nin turmuş iптәше bulayın indi. Firdüs'nün ikincenisi. Mınsa bizning apabız Firdüs'nün ul apası indi. İkinci apası deb aytayım. Gajil apay bular bu. Mene şulay yaşayıp biz. Йортлары юл үстіндегіне тұрғанға ма, қонақшыл болғанға ма, туғанларының барысы да қойтканда кеткенде Фирдүс абый белән Миләүшә апа янына кіріп шығалар екен. Хожа Гариповларның үйләрендә һәм йөрәкләрендә мәрхәмәтсез язмыш тарафыннан кыйырсытылган нарасыйларга да урын табыла. 1985 елны тормыш башлап җибәрдек инде без. Авылда яшәдек бер ел. Әниләр белән инде. Аннан соң өлкән малай булу аркасы сәбәпле инде без чыгып киттек Тукай районында Калмаш дигән совхозга яшәргә. 5 ел торгач, безнең гаиләбездә ландышыбыз барлыкка килде инде. Шуннан без бүтән кайгыларны, бүтән сагышларны онытып, аңа тәрбия бирдек инде. Аннан соң туган якларга кире әйләнеп кайтырга насип булды инде безгә яңадан 10 елдан соң. Ландыш укырга кирде, укып бетерде. Ул укырга киткәч безгә бик ямансы булды инде. Шушы өйдә 2 генә калгач, мин җаныма урын таба алмадым. Эшкә чыгып китә, мин өйдә калам инде, маллар карап инде. Бер көнне әйтә инде, әйдә ди син болай булмый ди. Барык опека бүлегенә ди. Берәр бала менә иптәш үстерик ди инде, өйбез иркен ди инде. Шуннан мин тәвәккәлләп чыгып киттем. Нәрсә уйласам, шуны эшли торган гадәтем бар инде минем. Киттем. Безне Гүзәлия Мансуровна бик матур итеп каршы алды. Аңа бик зур рәхмәт. Хәзер безгә хәбәр килде бит инде. Менә ди 2 матур бала бар. 2 кыз бала ди инде. Сразу хәбәр иттем инде. Иптәшемә хәбәр иттем дә алып кайтабыз диде. Бардык. 2 баланы алып килделәр. Берсе тәпиле, берсе күтәрелгән килеш инде. Мен бар, берсенә 3 яшь, берсенә 1 яшь тулып булган бер ай. Суд приставлары балаларны алып килде. Мен башта балага карадым да җыладым. Курыктым. Аннары җәлләдем инде. Мен әйтәм, бик мискин хәлдә инде. Аягында да юк. Мин буларны әниләреннән аерып алдым бит дигән ни килде минем башыма килде инде. Борчылмагыз. Алар әниләр җанда тора алмыйлар инде. Сез борчылмагыз дип безне тынычландырып кайтарып җибәрделәр инде. Без кайттык. Шулай иттереп бик авыр булды башта. Алар безгә, без аларга яланганчы, мен бит инде уже 50 яшьтә.
Мен айтам 50 яшка зор бүләк булды бу миңа дим. 2 атна мен күземә дә жуммадым, жуклый алмадым. Бала нишләргә белмәй кичкенәсе 2 шешә менә кулында менә булай нитеп тора инде. Сусканы берсен каба, берсен ала, сөт инде бу. Кичкенәсе инде олысы тәрәзәләргә үрмәли саташа. Мен 2 атна күземә дә жуммадым. Аннары әтиләре кайтты инде. Уенчыклар алып кайтып, бүләкләр алып кайтып. Шуннан ярәнешеп киттек. Мама дип телләре чыкты. Апаларын, җизнәләрен бик яраталар. Аларның балаларын инде бик дусларалар. Аллаһка шөкер. Туган тумашаларыбызда бик яраттылар. Бөтенесе бүләк белән килделәр. Рәхмәт аларга. Аны бөтен кешеләр булдыра алмый. Ул бик җаваплы эш. Әле минем тоже бер кыз, бер малай, балаларым, оныкларым инде уже мәктәпкә керделәр. Бала ул пси бала санату. Аңа зур йөрәк белән, тәвәккәллек белән кирешергә кирәк. Алар молодцы, мин аларга кайткан сайын әйтәм, наны сез булдырдыгыз. Если менә шушы өйләрдә алар икесе генә утырса, менә без килеп керәбез, гөрләп алар безнең каршыларга чыгалар, кызлар, оныклары, бөтенесе. Тәвәккәлләделәр инде. Сез ярдәм итәргә әзер тордыгыз инде, әйеме? Эшләрне бергә эшлибез. Бу балалар бүгенге көн алар бәхеттә. Алар ятимлекне сизмиләр. Барлык четерекле мәсьәләләрне хәл иткәндә опека органнары белән бергәләп нәтиҗәле эшләү мөһим. Олы йөрәкле, киң күңелле кеше генә ятим баланы үз гаиләсенә алып, үз баласы итеп, сөеп, яратып, тормышка әзерләп бирә ала. Миләүшә Зиннатовна, Фирдус Хазиповлар, алар миңа үзләре иң баштан бик тә булыштылар. 2014 елда барлыкка килде гаилә, 4 балалы гаилә. Районда гына түгел, Татарстанда да жулай 4 баланы ала торган гаилә. Миләүшә Зиннатовна, Фирдус Хазиповларны күз яшым белән үтенеп сорадым. Таптык тагы бер гаилә. 2 гаиләне килештереп, сөйләштереп, шундый нәтиҗәгә килдек. Кичти балаларны ала Кузгалиповлар гаиләсе, олыларын ала Халиуллиннар гаиләсе. Алар күрше авылларда яшәләр. 14 елдан ничә ел, 10 ел үтте. Балалар бер-берсен туган дип якын итәләр, беләләр. Яңа еллар, туган көннәр, мәҗлесләр бөтенесе бергә үтәләр. Ерак араны алар якын айттылар. Алар да миңа бик булыштылар ул вакытта. Мин ул 2 гаиләгә бик сокланам, бик хөрмәт итәм. Шуннан да алар бу балаларны олы тормышка дөрес тәрбия биреп, аякка бастырачаклар дип күренеп тора. Бүген үзегез дә күргәнсездер. Без опека бүлегенә бик рәхмәтле. Мин кайгым булса да, шатлыгым булса да, әзгенә бер шуым булса да аларга хәбәр итәм. Алар матди ярдәмдә, рухи ярдәмдә бирәләр безгә. Укытучылары да бик яраталар. Балаларыбызны Аллаһка шөкер, авыл халкы да бер ияләнгәч, алар чит кеше баласы булмый. Бардыр андый уйлаган кешеләр. Без менә әтиләр инде балалар әзгенә авырса да төне буе яннарында утырып чыга алаларның аяк очларында. Әзгенә кыхтып җүткергәннәрен ишетсә дә, планшыбызга да шулай булды ул. Әзгенә җүткергәннәрен ишетсә дә, хәзер аларны ядарын ишертеп, яны ише китереп, температураларын үлчәп, менә шулай тәрбияләп тора алаларны карап. Йокламый ул төннәр буе. Без шулай иеленгән. Җумылып яшәргә түгел, ачык килеш. Күмәк яшәргә. Икебез генә нишлибез инде дип шулай киңәшкән. Хәзер Аллаһка шөкер 8 булдык инде. Ата йөрәге таудан өлкән, ана йөрәге диңгездән тирән. Yerden tura, yerdenleşip yaşayız. Allah'a şükür birbirimiz bilen. Бу менә килен белән малай әнине тәрбиялиләр. Ул тоже зур эш. Балалар шикелле тәрбияләргә кирәк. Менә бу энеләрем тоже, алар тоже алтыннарым. Потому что кайтып кирсәң, кочаклап алалар, зотып алалар. Безгә нәрсә кирәк? Безгә бер нәрсә кирәк түгел. Туганнар. 3 малайыбыз бар, 4 кызыбыз бар, үзебезнеке. Онуклар бар, онукчыклар бар. Бәхет күрсеннәр, бәхетле булсыннар. Менә шул.
Ataları 70 içinde ölüp gitti mine. Mine min hazır 18. yılımı yaşayayım indi. Onsuz gel bir malaydağını yaşayız. Bütün üstüne girmeyiz. Tıpşık malayda. Toğunlar bilen tatlı, motoruna yaşayız. Bir tinde şekilde biz. Siz bir kileşik buğunlarga da iretesiz, eğilmek, tuğanlar şeyinde. Қолдан келген жер етеміз, abi бізді ешік өстерді, біз аның нейін продолжай етеміз. Ол қатарақ етіп бізді ішке үйретіп өстерді. Kızları bilen nindi yok İyi. da. Kızları bilen bütün ne başka türlü. Кызларның укуда, спорттагы, жир бүйдәге уңышлары күптән инде гадәти хәлгә әйләнгән. Чөнки кызларга үзләренә ышанырга, тырышырга, якын кешеләрең белән горурланырга өйрәткәннәр. Безнең бәйрәмнәр күп оештырыла. Шул бәйрәмнәрдә без Алия белән гел катнашабыз, катнашмыйча калмыйбыз. Мәсәлән, соңгы звонокта безгә җырлар җырлыйбыз. Шул җырлар җырланга безгә грамоталар бирәләр инде. Мәктәптә безнең тагы кыш көне чаңгы ярышлары була. Шуңа безгә медальләр бирәләр. Менә берничә медальләр бу Алиянеке, бу минекеләр инде. Менә бер елны без Алмаз Әхкәмович белән хоккей уйнарга барган идек. Шунда мондай медаль бирделәр. Минем ярткан укытучы, рус теле укытучы Ләйсән апа белән Габдулла Тукай шигыре сөйләргә бардык Рыбнага. Шуңа күрә миңа рәхмәт хаты бирделәр. Велосипед кружогына йөргәнем. Без анда вәкилә белән бик каты тырыштык, өйрәндек. Өйрәнгәч, мин үземнең дустым белән, классташым белән киттек күгәрченгә. Шунда катнаштык. Мин шул күгәрчендә 7нче урын алдым. Миңа шуның өчен диплом бирделәр. Мин әле мәктәптә бик күп чаңгыда йөрим. Без ул рәхмәт хатларын рәхмәт итеп гел саклыйбыз. Рәхмәт әйтәбез. Әлбәттә инде мондый укучылар белән мәктәптә горурлана. Балалар һәр вакытта дагы мәктәпкә чиста, пөхтә әзерләнеп киләләр. Һәр яктан дагы үрнәк, тырыш, тәртипле балалар. Барлык эшләрдә дәген активлар, җәмәгать эшләрендә дәген, спорт өлкәсендә дә, сәнгать өлкәсендә дә, кайсы гына өлкән алсак та безнең алгы сызыкта Ралинә белән Алия. Алар теге яшь әти-әниләрдән дә яхшырак итеп тәрбия бирәләр дияр идем. Теге балалар безнең өлкән буын, яшьрәк буын арасында аерма бар һәм бәлки аның өлкәнрәк булуларының әһәмияте зуррактыр дагы. Теге барлык яктан аңлыйлар, бүтән проблеманы да аңлап, төшәт итәләр алар. Бер нинди дәген андый каршылык юк. Яшь буынга да яраклаша беләләр, өлкән буынга да яраклаша беләләр. Алайса, яшьрәк әти-әниләргә үрнәктә булып торалар. Ничек кенә үрнәк әле? Кызлар бик уңган, 4-5-кә генә укыйлар, эшчән, хезмәт сөючән. Татар халкының бөтен гореф-гадәтләре бу гаиләдә сакланган. Әби тәрбиялиләр, әбиләрен бик күркәм. Ралинә белән Алинә безнең мәктәбебездә 4-5 кенә укучылар дидем. Бөтен җәмәгать эшләрендә актив катнашалар. Алар спортны бик яраталар. Чаңгы, настольный теннис, ГТОдан бөтен нормативларны гел алтын значокка наздау итәләр. Фирдус абый шулай ук синең җитәкчесе белән Миләүшә апай бик яхшы, матур бәйрәмнәр, конкурсларда катнашып, район күләм һәм республика күләм зур уңышларга ирешеп киләбез. Аларга менә шундый кызлар, уңган булган кызлар тәрбияләгән өчен чын күңелдән рәхмәт иткерәсе килә. Һәр җирлекнең үрнәк гаиләләре була бит. Читкә китеп карасалар да, Хуҗа Гариповлар барыбер туган җирләренә кире әйләнеп кайталар. Нигез тарткандыр инде, авыл тарткандыр. Алар яңадан шушында үзләренең туган авылларына кайтып дәмләр. Кайткан вакытта алар белән Ландыр исеменә кыз да кайтты. Һәм алар тагын курыкмыйча, тагын 2 баланы үзләренә тәрбиягә алдылар. Бүгенге көндә Ралинә һәм Алинә алар инде мәктәптә укыйлар. Менә мин нәрсә әйтәсе килә. Бүгенге көндә республика буенча дагы
даже хәтта ул Россия буенча дагы проблема авылларны саклап калу. Авылларны нәрсә саклап кала? Яшь балалар белән. Бүгенге көндә мәктәптә укый торган 2 бала, өстәмә 2 бала була икән, булган икән. Димәк, булар инде уже авылны өчен киләчәктә авылның киләчәк буыннары дип әйтергә килә. Һәр йортның үз тәртибе, һәр гаиләнең үзенең бәхет сире бар. Яшь балалар алып үстергәндә килеп чыккан кыенлыкларны ничек җиңдегез дип сорадык без Фирдүс абый белән Миләүшә ападан. Аларны күз алыйсың, үсәчәкләр бит алар. Вакытлы дип кенә. Вакытлы, үсәчәк. Бу үтә дисең. Алар аңлый башлый. Җылакта булмадылар алар. Борчымадылар да алар безне утырган җирдә утырып тордылар. Уятсаң тордылар, җокласаң җоклыйлар алар. Бик тәртиплеләр бүген көн, Аллага шөкер. Субханалла, минем белән эштә алар әни. Нәрсәттә әлбер көнне дөрүгә кабызмакчы булар. Үзебезнеке түгел дигән уй бездә бөтенләй юк. Кеше нәрсә әйтә торганда, кеше нәрсә уйлавы безне кызыксындырмый. Безнеке. Бүтән портфолио тулы бетә, диплом грамота белән. Миңа шундай кызык җирләрдә катнашу бик ошый. Корайлы Алия, менә син Ралина сиңа да инде, менә сезгә бирәләр бит инде дипломны, грамотаны, әйеме? Сез иң беренче кемгә күрсәтәсез аны? Әнигә. Нәрсә дип әйтәсез сез аңа менә? Ул сезгә нәрсә дип әйтә? Без әни безнең белән горурлана инде, әйтә молодец дип. Алга таба да шулай барыгыз ди. Молодцы ди. Тагын шулай тырышыгыз ди. Сез дуслармысың үзара? Әйе. Кырышмыйсызмы? Юк. Гаилә булгач, эштә, ялда бергә. Җәйнең иң матур чагында буш вакытны табигать кочагында үткәрү бигрәк тә рәхәт. Хуҗа Гариповларның өлкән кызлары Ландыш сеңелләре өчен үрнәк. Минем балачагым искиткеч узды, чөнки мин иркә, бердән-бер кадерле кыз булдым. Әтием белән иемнең назын тоеп, һәр вакыт алар янәшәсендә матур уздырдым балачагымны. Алар белән һәр вакыт уртак фикердә булдык. Бер-беребезне аңлап, аңлашып яшәдек инде. Үзем генә үстем, һәр вакыт барбер янәшәдә я абый, я апа, эне сеңел кирәк дип уйладым инде. Әтием белән ием әйдә балалар алып кайтабыз дигәч, мин шатланып риза булдым һәм аларга кирәк булганча ярдәм итәргә тырыштым. Тәртиплелек, сабырлык дип әйтик тоже. Тырышчан, эшчән, булыша бөтенләй бердә дәген, гел киңәшләшәбез бер-беребез белән. Бар сыйфатлары дагы ошый. Самый кирәкле сыйфатлар тормыш иптәшем Ландышта бар. Мин кайткач монда беренче тапкырын Ямаш авылына әби белән бабай белән сөйләшеп утырдык. Без бик күңелле итеп сөйләшеп утырдык. Төне буе дигәндек. 2 балдызым бар, Алия белән Ралина. Без аларны бик нык яратабыз. Алар да безне яраталар. Biz кайтып килгәндә, безнең каршыга жүгереп килеп каршы алалар инде. Шуннан без дәген сөенәбез. Гел кайтасы гына килеп тора. Бала кайгыртучан әтияни, гаилә җылысы, бәхетле балачакка ия булырга тиеш. Иксез-чиксез дөньяның матурлыгын күрер өчен канатлар үстерә алырлык һәм тормышта нык басып торырга көч бирерлек әтияниләр булсак иде. Гомер дигәнең ничек тә үтә.
Әмән аны мәгънәле, үкенмәслек итү өчен бүгенге милләттәшләребез Балык Бистәсе районы Ямаш авылында яшәүче Миләүшә белән Фирдүс Хуҗагариповлар кебек киң күңелле, ихлас һәм тәвәккәл булсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Тапшыруыбыз Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә эшләнде. Исәнлектә күрешик.